Доброго вечера! Сегодня, 19 декабря 2020 года, в селе Башкултаево незабываемое событие. Финал конкурса «Татар кызы» города Перми и Пермского края 2020. Мы начинаем! Hayırlı kiş. Bugün 2020 yılının 19 dekabrında Башкултай мәдәният йортында unutulmaz şara. Пермь шәһәре һәм крайының Татар кызы 2020 конкурсының финалы үтәчәк. Шулай итеп, без башлыйбыз. Татар хатын кызларының яраткан баш киеме ак төстәге милли кием яулык була. Белдеңме? Иң кадерле бүләк булган егетләрнең кызларга пөхтәлек, сафлык билгесе татар яулыкларында. Ак яулык бүләк иткәннәр газиз әниләргә дә, иң якын дусларына да, дәвәни әбиләргә. Ябыналар яулык шәлне, динне якын иткәннәр. Намаз, Коръән укыйлар, дин юлыннан киткәннәр. Искә ала яулык шәлне бик күп язучылар да, әдәби әсәрләрдә, халкыбыз җырларында. Уважаемые гости, мы рады приветствовать вас на этом долгожданном и ярком, незабываемом мероприятии уходящего 2020 года. Мы желаем вам окунуться в мир красоты и таланта. Кадерле кунаклар, без сезне үтеп барган 2020 елның иң көтеп алынган, иң якты һәм онытылмас чарасында күрүебезгә бик шатбыз. Сезне гүзәллек һәм осталык дөньясына чакырабыз. Ваши аплодисменты. Җиде гүзәлләрдән гүзәл кызларыбыз берничә ай буена осталыкларын, тапкырлыкларын күрсәтеп, үзләренең Татар кызы 2020 исеменә лаек икәнлекләрен исбатладылар. 7 очаровательных девушек на протяжении многих месяцев трудились и доказывали, что они достойны
титула «Татар кызы города Перми» и Пермского края 2020. Ну, а теперь, дорогие гости, давайте поприветствуем наших красавиц и поддержим их бурными аплодисментами. Итак, участница под номером 1. Заитова Эльмина Айдаровна, 21 год, город Пермь. Участница под номером 2. Дюпина Альмира Аслямовна, 27 лет, Уинский район, село Чайка. Участница под номером 3. Сафарыева Лиана Ирековна, 22 года, город Пермь. Участница под номером 4. Азмуханова Юлиана Наисовна, 19 лет, Ординский район, деревня Мирикаи. Участница под номером 5. Ханова Юлиса Адлеровна, 18 лет, Пермский район, село Башкултаево. Участница под номером 6. Иткинова Илюза Элифаровна, 21 год, Бардымский район, село Бичурино. И участница под номером 7. Хатыбзянова Ильсина Айратовна, 19 лет, Ординский район, село Карьево. Дорогие друзья, давайте еще раз подарим всем нашим участницам наши аплодисменты. Итак, күчле алкышларга күмәбез безнең кызларыбызны. Инде почетлы кунаклар һәм жюри агзалары белән танышып китик. Приветствуем наших уважаемых гостей и членов жюри. Итак, Аблаев Анвар Хазрат, председатель регионального духовного управления мусульман Пермского края. Фарвазиддинов Халиль Хамисович, председатель региональной национально-культурной автономии татар Пермского края. Хазиев Ирек Маратович, председатель Центра поддержки гражданских инициатив. Валиева Гулиса Гарибзяновна, лауреат конкурса «Туган Якманнары», город Москва. Руководитель татарского эстрадного коллектива «Кардашлер». Ганиева Азалия Фаритовна, руководитель татарской воскресной школы. Линария Муслюмова, председатель Всемирного форума татарской молодежи, начальник комитета по работе с молодежью Всемирного конгресса татар, член молодежного комитета при Государственном совете Республики Татарстан. А также организаторы конкурса «Татарка за 2020». Региональная национально-культурная автономия Пермского края. Региональная общественная организация татарской молодежи Пермского края «Чак-Чак» при поддержке администрации губернатора Пермского края. Һәм инде әйдәгез кунакларны һәм гүзәл кызларыбызны әйдәгез алкышлап алыйк әле. Давайте, друзья, бурные аплодисменты нашим гостям, членам жюри и, конечно же, нашим очаровательным конкурсанткам. Шушы алкышлар белән аларны киләсе чыгышка әзерләнергә озатабыз. Мы их провожаем. Громко аплодисменты, друзья. Ай, шәпкә инде кызлар. Берсеннән берсе чибәр, берсеннән берсе матур. Менә мин жюридә булсам, әйме, барысына да беренче урынны бирер дип куяр идем. Әтәй, җитәр инде. Нәрсә сөйләп каттың соң син? Хатын кызларыбызга күз салма син. Менә әни ишетү бар. Әнисе монда юк. Ярый, мин беләм бит, әнисе монда юк. Ну вот, тещаң бит монда утыра, залда утыра. Ой, Аллам, теща. Точно, блин. ФСБ, беттек. Инде кайтабыз. Ну, а теперь, дорогие друзья, мы благодарим наших спонсоров и партнеров конкурса. Давайте аплодисментами поприветствуем наших партнеров. Квестром портал с полным погружением.
Ваши аплодисменты. Кионика Арт, авторская бижутерия. Акиет. Современные ювелирные украшения с элементами татарского орнамента. Домашняя кондитерская Алиса. Мастер по наращиванию ресниц Эльвина Ахмарова. Ваши аплодисменты. Центральная автошкола города Перми. Эскобар. Молодежный бар города Перми. Гринлиф, высококачественная эко-продукция. Мастер-бровист Евгения Шарова. Стоматология Эстетик Дент. Молодежный центр Идель. Мастер перманентного макияжа Ташкинова Татьяна. Мастер по маникюру Нарванова Лейсан. Несмолкаемые аплодисменты, дорогие гости. Центральный парк развлечений имени Горького. Творческая группа Адиса Маликова. Студия звукозаписи Max Records. Центр поддержки гражданских инициатив. Горнолыжный центр Губаха. Электромонтажные работы. Интердат Татар Информ. Давайте поаплодируем еще раз нашим спонсорам. Ну, а сегодня вместе со мной на сцене моя правая рука, моя помощница, моя коллега, моя дочь Миляуша Маматова. Спасибо. Ну и, конечно же, мой соведущий, как вы уже поняли, Минем Эти, Адис Маликов. Татар кызы нинди була диләр? Татар кызы ул үзенчәлек, тәрбияле дә ул оялчан да. Шул вакытта тулы серлелек. Меңнәр арасыннан аерыла, сызлып киткән була кашлары, егетләрне гашык иттерердәй, нурлы аның күз карашлары. Аш суга да аста, эштә дә бит. Ут чыгара татар кызлары. Күңелләрне били һәм яктырта. Әйтерсең лә таң йылдызлары. Ваши аплодисменты. Ну, а теперь каждая участница презентует себя. Давайте бурными аплодисментами встретим конкурсантку под номером 1. Заидова Эльмина Айдаркызы. Готовы ли, интересно, наши девочки? Девочки, готовы? Они ждут поддержки от вас. Конечно, друзья, вот без поддержки они точно не выйдут, поэтому әйдәгез көчле алкышлар белән кызларыбызны матур итеп каршы алыйк, әйме? А давайте узнаем, есть у нас тут у Заидовой Эльмины Айдаровны поддержка? Конечно же, есть. Итак, мы ждем наших конкурсанток. Ну, а девочки пока у нас готовятся. Посередине где-нибудь. Девочки еще не выключили микрофон. Әсер, безнең кызларыбыз әсер. Әйдәгез каршы алабыз көчле алкышлар белән. Приглашаем на сцену конкурсантку номер 1 Заидову Эльмина Айдаровна. Әйдәгез, каршы алабыз.
сезне аңламыйм, чөнки мин ишетмим. Мин ишарат телен беләм. Сезнең исемегез ничек? Минем исемегез Эльмина. Сезнең исемегез ничек? Минем исемем Алия. Үзең турында сөйлә әле. Андый кешеләрне очрату бик сирәк. Миңа 21 яшь. Мин Пермдә тудым һәм яшим. Бик яхшы. Казанга бер үзегез килдегезме? Юк, без гаилә белән килдек. Анне, аты, сәнәкәш, әнәкәш. Нинди уку йортында укыйсыз? Сез ишарат телен каян беләсез? Мин Пермь дәүләт университетында 4нче курста укыйм. Университетта чараларында актив катнашам. Ишарат телен ансамблендә поющие сердцем йөрендем һәм ишарат белән җырлыйм. Ишаралар уку минем алдағы тормышымда ярдәм итә. Волонтерлык эшендә катнашам. Башка шәһәрләрдә конференциядә булам һәм сандырау кешеләр турында аңлатам. Минем хыялым укып бетергәч, һөнәрем буенча эшләү. Ваши аплодисменты, участница номер 1 Заидова Эльмина Айдаровна. Ну а теперь объявляем участницу под номером 2. Дорогие достар, кешеле алкышлар белән каршы алабыз. Дюпина Альмира Әсләм кызы. Исәнмесез, хәерле кичләр теләп, татар гаиләсеннән татар кызы. Мин Альмира Дюпина булам. Бераз үзем белән таныштырып узам. Бу дөньяга килгәнмен язгы сулар акканда, яз кояшының нуры сибелеп, табигать уянганда. Туып үстем Шәйке авылында, бай тарихлы, ямьле, матур җирдә. Бүгенге көндә яшимен мин Пермь шәһәрендә. Туган авылымны бик яратам. Чәчәкле болыннарын, киң кырларын, елга буйларын, сандугачлы ялан сазларын. Ниләр генә үсмидер монда, чәчәгеме, җиләк җимеше, шыктин үсә Аспа тауында, һәм саз җиләге сазында. Яратам мин халкымны, яратам туган телемне. Тукай, Җәлил шигырьләрендә үскән бала булам мин. Яратам мин тормышны, бирешмәскә тырышам. Һәр вакыт алга атларга, кешелекле, намуслы булып калырга. Теплюс ачык акционерлык җәмгыятендә җитәкче хисапчы мин. Булган буш вакытларымны гаиләм белән үткәрәм. Моннан тыш, төрле бәйгеләрдә катнашам, тәмле ризыклар пешерәм, төрле уңышлар яуларга тырышам. Бу дөньяда бәхет өчен минем барсы да бардыр. Яраткан гаиләм, туганнарым, дусларым, һөнәрем, эшем, хезмәттәшләрем, барчасы өчен мин рәхмәтлемен. Татар кызы бәйгесендә катнашуыма бик шатмын. Өстәде ул миңа шундый дәрт, онытылмас бу мизгелләр. Кадерле кунакчылар, көчле алкышлар безнең икенче конкурсанткабызга Дюпина Альмира Әсләм кызына. Итак, мы приветствуем третью конкурсантку Сафариеву Лиану Ирековну. Ваши аплодисменты. Борын-борын заманда Пермь шәһәрдә бер бик чибәр кыз һәм уңган батыр егет яшәгәннәр. Еллар үткән, күп сулар аккан, әлеге кыз белән егет бик матур гаилә корып җибәргәннәр.
Октябрь айында 1998 елда бик матур, акыллы, шибәр кызлары дөньяга килгән. Бу кыз төрле халык хикәятләрен бик яратып тыңлап үсә. Чөнки дәванысы аңа һәр кич бу хикәятләрне сөйли торган булган. Кичкендән тыңлап үскәнгә, әкият геройлары кыз күңелдә бик нык тәэсир калдырган һәм кыз аларның иң яхшы сыйфатларын үзенә алган. Әкияттәге Гөлчәчәк уңган, тырыш, бик ишән, анда булган сыйфатлар миңа да күчкән. Алтын чәчле булмасам да, бик ярдәмчел дияләр. Кара чәчле татар кызны шуңа күрә сөяләр. Җир йөзендә күп хорлыклар, тормыш безне шулай тикшерә. Иң мөһиме минем характерымда Зөһрә йолдыз кебек сабыр итәргә. Әкияттәге матуркай Диана исемле була. Минем янымда һәр вакыт иң якын дуслар булган. Ваши аплодисменты. Это была визитка участницы под номером 3 Сафариевой Лианы Ирековны. Хәзер дуслар, идегез 4-нче конкурсанткабызны чакырабыз. Көчле алкышлар белән Азмуханова Юлианна Наис кызы. Үзләремне ачып, рәхмәт әйтәм. Ходаема миңа җан биргәнгә. Әти-әниемә бәхет биреп, мине тудырганга бу җырга. Әти-әниемә рәхмәт әйтәм. Бу җиһанны мине гәңә. Горурланам, сөенеп туя алмыйм, татар кызы булып туганга. Татар кызы атым Юлиана. Исемем дә җисемемә килгән. Юлан елында тугангамы? Бөтен яктан уңган, килешкән. Арслан йолдызлыгы миңа һәр бер якта күчкәдән көдрәтеп биргән. Боннардан боннарга килгән затым җыр биюгә дәртем биргән. Ана теле, татар теле, ул минем бишек җырым. Ана сөтеннән бирелгән, ул минем сүнмәс моным. Минем исемем Азмуханова Юлиана Наис кызы. Мин 2001 елның 23 августында Арда район Мәрәкә авылында туганмын. Дмитрий Аркадий улы Швецов исемендәге Пермь авиация техникумында машина төзелеше бүлгәсендә укыйм. Һәм киләчәктә гаилә психологы булырга хыялланам. Һәм бүген мин бик теләп бул бәйгесендә катнашам. Үземне ышанып, күрсәтеп, кызлар белән танышу, шул бирде миңа. Рәхмәт әйтәм оештыручыларга бул бәйгененгә. Идегез алкышлар белән кәйфләрен күтәрик кызларыбызның. Һәм инде алдагы 5-нче сан астындагы конкурсанткабызны чакырабыз. Ханова Юлиса Адлер кызы. Исәнмесез. Минем исемем Юлиса. Миңа 18 яшь. Мин татар-башкорт халкының берләшеп утырган бик матур Башкултай авылында туып үстем. 6 яшемдә мин мәктәпкә киттем. Мәктәптә төрле чараларда, концертларда, конкурсларда актив катнаштым. Авылыбызның тарихи гореф-гадәтләре, юла бәйрәмнәре турында мәктәптә, районда уздырылган чараларда чыгыш ясадым. Кичкенәдән иң яраткан шөгылем татар биюләре булды. Бик теләп фольклор түгәрәгенә йөрдем. 8 яшемнән гарәп телен өйрәнә башладым. Күршем Фәйруза апа ярдәме белән өйдә укыдым. Ә мәчет салынгач, мәчеткә йөрдем. Коръән китабын тулысынча укып чыктым.
9 класстан соң финанс һәм икътисад калиятенә укырга кердем һәм бу елны тәмамладым. Калиятне тәмамлагач, мин югары уку йортына укырга кердем һәм хәзер Зенит банкында эшлим. Профессиональ рәвештә мин 15 яшьтән бии башладым. Бүгенге көндә Адис Маликовның иҗат төркемендә төрле чараларда биюче булып эшлим. Мин үз эшемне бик яратам. Тәртипле, акыллы кыз. Ул безнең иҗат төркемебездә үзенең дәртле, матур биюләре белән халыкны, тамашачыны сөендерә. Шулай ук шәһәр, край күләмендә үткәрелгән бәйрәмнәрдә актив катнаша. Татар милли автономиясының эшләренә күп өлеш кертә. Гаилә белән халкыбызның йола бәйрәмнәрен һәм гореф-гадәтләрен саклыйбыз. Без үзебезнең милләтебезне, туган телебезне яратабыз. Мин татар кызы булуым белән горурланам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Ваши аплодисменты участница под номером 5 Ханова Юлиса Адлеровна. Әйдәгез инде дуслар, көчле алкышлар белән 6-нчы сан астындагы конкурсанткабызны чакырабыз. Иткинова Илүзә Илфар кызы. Исәнмесез, мин Илүзә Иткинова, миңа 21 яшь. Барда районының искиткәч гүзәл табигатьле Озын Ялан авылында туып үстем. Озын Ялан урта мәктәбен иң яхшы билгеләргә тамамладым. Һәм хәзерге вакытта Пермь милли тикшеренү политехник университетының горно-нефтяной факультетында 4-нче курста белем алам. Нефть һәм газ геологиясе һөнәрен үзләштерәм. Мин үземне бик бәхетле татар кызы дип саныйм. Гореф-гадәтләребезне өйрәтеп үстергән, татар исеме биргән кадерле әти-әниләремә чиксез рәхмәтлемен. Мин катнашам бу матур бәйгедә. Мин яратам безнең Барда ягын, киң кырларың өчен яратам. Таулы урманларың, чишмәләрең өчен яратам. Мин яратам Барда җыеннарын, авылымның сабан туйларын. Җәйләрен җиләк җыеп үскән озак тауның озын юлларын. Горурланам зур шәхесләр белән, Сәүбән, Рәшид, Мәсгудләр белән, Санифәләр гүзәлләрең белән, Чулпан белән горурланам. Мин катнашам бу матур бәйгедә, горурлансын дип әти-әни, Вилсур абый якын туганнарым, картәнием белән картәти. Рәхмәт. Итак, участница под номером 7. Хатибзянова Ильсина Айратовна. Исәнмесез. Мин Хатибзянова Ильсина, Айрат кызы. Сезгә тормышым турында үзем язган шигырь юлларымны сөйләп китәсем килә. Кайнар сәлам алып килдем сезгә, шал тарихлы Арда җиреннән. Туып үскән иске авылымның, татар моңлы туган илемнән. Сабантуйлар шаулап гөрләп тора, хезмәт итә бездә батырлар. Кара алтын таба хезмәт итә, көчле рухлы кызлар һәм уллар. Ирен буе болыннар ямле, сыклана менгелләр төсенә. Яратам мин туган илемне, исемем дә минем Илсинә. Гаиләм 4 кешедән тора. Әти, әни, үзем һәм энекәш. Рәхмәт аларга биргән гомер өчен, шатлык тулы көннәр өчен, бәхет өчен. Конкурста, ярышта да үзем. Конкурста, ярышта да үзем. Гафу итегез. Сандугачтай матур көйләр көйлим, илһамланып китә күңелем. Күбәләктәй очып биеп китәм, кадерен белеп һәрбер мизгелнең. Фән нигезнең асылларын ачып, килдем менә татар иленә. Кеш сынарга килдем сезнең белән, татар кызы мин, Илсинә.
Dostlar sizden köşkli alkışlar. Игътибарыгыз үшін зор рахмет. 7-ші сан астындағы матур қайымызға Қатыбжанова Эльсина Айрат қызына зор рахмет һәм алқышлар. Dostlar bir de işitmeyimiz alkışlarınızı. Eydiniz hele şeberek. Mine siz kul çapmağına da az çapmağına da belki kızlarımız Komşular, komşular komşular, şekilde mi? Şundan da mine şu utların aldığında mine şunda jüri aksaları oturganda şundan da mine biz de kavuşak kayırız dostlar. В связи со сложившейся ситуацией в мире, некоторые подготовительные этапы конкурса прошли онлайн. Например, первый этап «Навыки владения татарским языком» прошел в виде знакомства с казанскими блогерами, такими как Искандер Гайсин, Батыр Харисов, Ринат Галиахметов и все. А вторым этапом стал самый вкусный, сытный, сладкий, это этап кулинарный. Ну а далее прошел интеллектуальный этап, где девушки решали тест на знание истории, традиций и обычаев татар. Рукодельный этап раскрыл всю чуткость и трудолюбие девушек. На этом этапе девушки изготовили брошки и тюбетейки. Ну и на полуфинале участницы показали свои творческие номера. Elimizdeki situasyaya bəyli kızlarımız qaysı bir əzirlənə etapların online formatda ötdü. Məsələn, dil baylığın Tatar dilində aralaşu, bilüne kürsətu maksatında alar Kazan bloggerları İskender Gaysin, Batır Harisov, Rinat Galiahmetov bilen tuğru efirde söyleştiler. Aş su pişiru, sirleri bilen alar mine online'da buluştular indi. Tatar halkının bay tarihin, ütkenin, medeniyetin, gırık medetlerin, bilülerin alar intellektual etapta test birimlerine cevap aşağı ispatladılar. Kul işleri etabında kızlar bar tırışlıkların birip tübetey hem broş yasadılar. Yarım finalda icadi birimler bilen üzlerin көрсеттілер. Итак, вот видите на экране несколько фрагментов с подготовительных этапов. Давайте поддержим еще раз аплодисментами наших участниц, наших красавиц. Сіздің алқышлар һәм қабаттан менә шушы сәхнә түребезгә безнең матурларыбызны, шибәркәйләребезне каршы алыйк. Итак, вашими аплодисментами приглашаем наших участниц на сцену. И туган тел, күкрәкәмдә тибрәнгән тәүгә сүзем. Алда әле һаман керешләр, бирешмәй, бул түзем. Юлларында нинди җил давыллар күрмәдең, Муабит тамугына да түптең бит син, үлмәдең. Күпме таландың, тапталдың, утлы мәхшәрдә калып, бирешмәдең, бәреп чыктың, таш диварларны ярып. Һәм балкыттың бар дөньяга батырларның үзләрен, йөрәк каны белән язган соңгы васият сүзләрен. Дошманларга татар исенен пычратырга бирмәдең. Факел итеп күтәрдең син каһарманнар йөрәген. Канлы көрәш
Otlarında koruşlangan tel bitsin, bilen bilmez, Үлем білмәс, батырларға тең битсен. Білән, язмыш нинди генә ялкынларга салмасын, авыр көрәш юлларында үз үрләрен яуларсың. Хаман юлда Көрәштәсин. сөекле сазым минем. Инде үз туган җиреңдә яшәү даулаган телең. И газиз туган телем. Гармоналый гали дускай, гармон уйнатый гали. Гармоналый гали дускай, гармон уйнатый гали. Яшь чактагы кей моңнарны кабат уятый гали. Яшь чактагы кей моңнарны кабат уятый гали. Бабайлар моңнан башка туган җир ятим бит ул. Бабайлар моңнан башка туган җир ятим бит ул. Көйсез моңсыз үткән көннәр яшәрмәгән көн бит ул. Көйсез моңсыз үткән көннәр яшәрмәгән көн бит ул. Минем иркәм бар иде, үзем белән бар иде. Сөйләшеп тә туялмаган көннәребез бар иде. Кара каш кара күрсәм, чәтиләргә ошадың күңелләремә ятларга бирү кая. Кара каш кара күрсәм, чәтиләргә ошадың күңелләремә ятларга бирү кая. Unut məşəqqətlərini, unut indi birazla. Sipap çeşlərini bir irgələ bir nazla. Otur əli yanlarıma, yalı bulsun canlarıma. Sen otursan yanlarıma, yalı bulur canlarıma. Yüzlerine tübet qarab kilə bir siyinəsin. Kilə bir irgələnəsin, kilə bir siyinəsin. Otur əli yanlarıma, yalı bulsun canlarıma. Sen otursan yanlarıma, yalı bulur canlarıma. Dal berisi, dal berisi, dal berisi dallarda. Dal berisi, dal berisi, dal berisi dallarda. Sandığa şireytik sayra sigen yarım paylarda. Sandığa şireytik sayra sigen yarım paylarda. Garmonunu tartı boyna urlarga mingende de. Garmonunu tartı boyna urlarga mingende de. Untasın yuğulgende de, urlarga kirgende de. Untasın yuğulgende de, urlarga kirgende de. Вот такие вот наши красавицы, талантливые красавицы Пермского края.
Әйе достар, менә шундый талантлы, гүзәл, иҗади кызлар яши Пермь якларында. Безнең жюри әгъзаларыбыз аларның арасыннан берсен сайлап алу җиңел булмаячактыр, шулай бит әйме? Шуңа күрә аларның хәзер эшләре бик каты булачак. Тик моны эшләр вакыт килеп җитте инде достар. Кадерле кунакларыбызны бүгенге кичәгә нәтиҗә ясарга, киңәшмәгә озатыйк инде. Димәк, достар, идегез, алкышлар белән жюри әгъзаларына хәзер тагын да катлаулы эшкә озатабыз инде. Итак, мы провожаем членов жюри на совещание, так скажем, да? Под ваши бурные аплодисменты. Достар, димәк, без сезнең белән бик тиздән Пермь крае татар кызы 2020 тажына лайык кызның исемен беләчәкбез. Һәм достар, безнең жюри әгъзаларыбыз үзләренең әйе эшләрен эшли торалар. Ә без сезнең белән бераз гына ял итеп алабызмы? Алабызмы ял итеп? Идегез, бәйрәм булгач, бәйрәм ничек инде җыр моңнан башка, шулай бит әйме? Хәзер матур итеп, көчле алкышлар белән әйдәгез, безнең менә монда хәзер матур кызыбызны чакырыйк әле. Итак, на сцену приглашаю иң гүзәл Пермского края 2018-2019. Первый вице-татар кызы 2019. Финалистку и победительницу в номинации «Иң моңлы» в международном конкурсе «Татар кызы 2019». Победительницу краевых, всероссийских и международных вокальных конкурсов Нахиеву Эльнару. Әрекіз алқышлар белән каршы алабыз безнең шибәркәебезне. Хәерле кич, дуслар.
ваши аплодисменты нашей красавице Эльнаре Нахиевой. Бик рахмат, Эльнара. Концерт номерларыбызда давам етіп, сахна түріне шақырасым келе. Итак, на сцену приглашаю прекрасного артиста, певца, композитора, музыканта, лауреата международных и всероссийских конкурсов Адиса Маликова. Вашими бурными аплодисментами. Әйдәгез достар, біраз ғана сізге тағында матур жырлар белән китәсе килә. Татар конкурсы булгач, татар кызлары конкурсы булгач, менә шундый җыр башкарасым килә. Татар кызы дип атала. Татар кызы уңғаны, ең тойнақ ең күзәлі, Ғалияваның зілі ғәлә, ұнытылмаған әлі, әксің сылу татар кызы, сенкінің йөрәк сазы, Күкіде бақып янған ертеңгі таң йыldızы. Яктылықны, матурлықны ай қияштан алғансың, ішіне жәншік сақлығын көңіліңе алғансың. Әсі сұлу татар қызы, сенкінің йөрәк сазы, әлі көкіде бақып янған ертеңгі таң йыldızы. Әсі сұлу татар қызы, сенкінің йөрәк сазы, әлі көкіде бақып янған ертеңгі таң йыldızы. Күлмәкшіден қалпақ, бекелеші өзіңе, сытланып бара дуймасын сенің нұрлы yüzіңе. Әсі сұлу татар қызы, сенкінің йөрәк сазы, Күкіде бақып янған ертеңгі таң йыldızы. Әсі сұлу татар қызы, сенкінің йөрәк сазы, әлі күкіде бақып янған ертеңгі таң йыldızы. Зор рахмет достар. Әйді қазір тағында сізге өзімнің бір жырымны бүләк етіп кетесім келе. Әлі генә яңгыраган жыр безнең
Шахзат Разметов, Шахзат Разметов сөздеріне yazılған махсус татар жыры конкурсына татар шебер қызларға бағышланып yazılған жырлардың бірсі яңғырады. Енді келесі жырым сіздің ихтибарыға Ленур Ихсанов сөздеріне yazılған жырым шиелікті дейіп аталайдыңыз. Жейлі, матур, емлі жейлерге, шиелі жейлерге алып қайтып келем сіздің. Şiyelikte şiyelikte tanıştık. Asıl şiyelerge para, senin bile kavuştuk. İrinlerin şiyek gibi, bağlı hem tatlılığına. Senin aşağı şanıdın, merhamet saflığına. İrinlerin şiyek gibi, bağlı hem tatlılığına. Aşağı şanıdım merhamet saflığına. Şiyelikte kıyaşı düşer sebep altın nurları. Ömürlerin unutma bu dünyada seni varım. Birinlerin şiyek gibi bağlı hem tatlılığına. Aşağı şanıdım merhamet saflığına. İrinlerin şiyek gibi bağlı hem tatlılığına. Senin aşağı şanıdım merhamet saflığına. Şiyelikte rahat bizge, şiyelikte kovanıdır. Kızıl şiyelerini sana biz bir gelip yuvanıdır. İrinlerin şiyek gibi bağlı hem tatlılığına. Senin aşağı şanıdır merhamet saflığına. İrinlerin şiyek gibi bağlı hem tatlılığına. Şanıdır merhamet saflığına. İrinlerin şiyek gibi bağlı hem tatlılığına. Senin aşağı şanıdır merhamet saflığına. Şiyek gibi bağlı hem tatlılığına. Senin aşağı şanıdır merhamet saflığına. Senin aşağı şanıdır merhamet saflığına. Merhamet saflığına. Adi Ismalikov. Zor rahmet dostlar. Zor rahmet. Hazır. Eydiniz, kişiler alkışlar bilen çağırasım ki özümden kızımni Milevşe Mamatova. Bek zor rahmet. Oyladım da jırlarga buldum deb aytasım kelar. Eydiniz, sizler bilseniz, meni bilen birgele jırlab o'tirig'iz. Tanish jırlarning birisi Avul kuylari Güzeliye repertuaridan. Bunday alqishlab o'tirsangiz, bek rahmatli bo'lar. Uzakını izlerim, uylarımın Mılağıla tuğan yağına
Garmonımı avıl isterege yüreklerde savuşanımdan Eyle garmonuyla kuşalıp cırlayıp uyadı kavla beylere Min bir durdumada şu kadar yaradan Hamını da sağınam avlı ileri Eyle garmonuyla kuşalıp cırlayıp uyadı kavla beylere Min bir durdumada şu kadar yaradan Hamını da sağınam avlı ileri Digo durmayız alkışla oturamız Hep değişir tu Eyde dağın bir iske düşsün Tuğan jirlerin taşlap gitkenler İşitse dağın yaşı tüksen Eyle garmonuyla kuşalıp jırlayıp uyadı kavla beylere Min bir kınıdmadım şu kadar yaradan Hamını da sağınam avlı ileri Eyle garmonuyla kuşalıp jırlayıp uyadı kavla beylere Min bir kınıdmadım şu kadar yaradan Hamını da sağınam avlı ileri Uyni yaramun Mağla tuğan yanımdan Garmonımı avıl isterege Yüreklerde savuşanımdan Eyle garmonuyla kuşalıp jırlayıp uyadı kavla beylere Min bir kınıdmadım şu kadar yaradan Hamını da sağınam avlı ileri Min bir kınıdmadım şu kadar yaradan uyadı kavla beylere Min bir kınıdmadım şu kadar yaradan Hamını da sağınam avlı ileri Min bir kınıdmadım Bir güzel rahmet alkışlarınız için bir güne bugün kavuşayım. Огромное спасибо за ваши аплодисменты. Уж очень я переволновалась, как будто сама участвовала в этом конкурсе. Dostlar bizden şöyle azaları Ali üzerinin işlerini işleyerek şuna göre daha biraz gına bayan bunları neyle sizge iştiresi bismillah.
Bizning alqışlar Alis Malikov. Дорогие друзья, и еще раз мы хотим представить спонсоров сегодняшнего конкурса, спонсоров и партнеров. Квестром портал с полным погружением. Не забываем аплодировать. Кионика Арт, авторская бижутерия. Акиет – современное ювелирное украшение с элементами татарского орнамента. Домашняя кондитерская Алиса. Наращивание ресниц лашмейкер Эльвина Ахмарова. Центральная автошкола города Перми. Эскобар – молодежный бар города Перми. Green Leaf. Высококачественная экопродукция. Мастер по бровям Евгения Шарова. Стоматология Эстетик Дент. Молодежный центр Идель. Мастер перманентного макияжа Ташкинова Татьяна. Мастер по маникюру Нарванова Лейсян. Центральный парк культуры и отдыха имени Горького. Творческая группа Адиса Маликова. Студия звукозаписи Max Records. Центр поддержки гражданских инициатив. Горнолыжный центр Губаха. Электромонтажные работы. Интертат Татар Информ. Наши парикмахеры и визажисты. Валерия Усманова, визажист. Александра Южанинова, визажист и парикмахер. Асия Беляева, парикмахер. Элина Гузаирова, парикмахер-визажист. Фотограф Яна Макарчан. Асоль Сайдашева. Видеограф Нияз Ибрагимов. И фотостудия Чикаго Пермь. Жюри подвели итоги. Дипломы и подарки готовы. Приглашаем наших девушек на эту сцену. Итак, участница под номером 1 Заитова Эльвина Айдаровна, 21 год, город Пермь. Участница под номером 2 Тюпина Альмира Аслямовна, 27 лет, Уинский район, село Чайка. Участница под номером 3 Сафариева Лиана Ирековна, город Пермь, 22 года. Участница под номером 4 Асмуханова Юлиана Наисовна, Ординский район, деревня Мерикая, 19 лет. Участница под номером 5 Ханова Юлиса Адлеровна, 18 лет, Пермский район, село Башкулдаево. Участница под номером 6 Ипкинова Илюзя Ильфаровна, Бардымский район, село Бичурино, 21 год.
участница под номером 7 Хатыбзянова Эльсина Айратовна, Ординский район, село Карьево, 19 лет. Қарашығыз, биіктірақ қошығыз, барығызда бірдей сұлу, менікісің қойсығыз. Татар сұлулар, ой сұлулар, мен сұлулар, таң сұлулары, нешексің қызлар, нешік сұлу қыз бұлары, нешексің қызлар, нешік сұлу қыз бұлары. Ваши нескончаемые бурные овации нашим татарочкам. Biliyoruz dostlar, beşli alkışlar. Bizim kişilerge yerimizge. Oy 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 sıvıları, min sıvıları. Еще раз хотим поприветствовать наших уважаемых гостей и членов жюри и пригласить их на сцену. Әйдәгез достар, қонақларыбызны һәм жюри ағзаларын сәхнәбез түренә чакырабыз. Аблаев Анвар хәзрәт, председатель регионального духовного управления мусульман Пермского края. Парвазетдинов Халиль Хамисович, председатель региональной национально-культурной автономии татар Пермского края. Хазиев Ирек Маратович, председатель Центра поддержки гражданских инициатив. Валиева Галися Гарибзяновна, лауреат конкурса «Туган ягым мыңнары», город Москва, руководитель татарского эстрадного коллектива «Хардашлер». Ганиева Азалия Фаритовна, руководитель татарской воскресной школы. Ленария Муслюмова, председатель Всемирного форума татарской молодежи, начальник комитета по работе с молодежью Всемирного конгресса татар, член молодежного комитета при Государственном совете Республики Татарстан. Галимов Рустам Фархатович, президент региональной общественной организации татарской молодежи Пермского края «Чак-Чак», член Совета татарской национальной культурной автономии города Перми, директор регионального конкурса красоты и таланта «Татар кызы Пермского края 2020». Ваши аплодисменты, друзья! Нахиева Эльнара Маратовна, иң гүзәл кызы Пермского края 2018-2019 года, первая вице-татар кызы 2019, финалистка и победительница в номинации «Иң маңлы» в международном конкурсе «Татар кызы 2019», победительница краевых, всероссийских и международных вокальных конкурсов. Һәм сезгә сүз жюри ағзаларына. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين bütün galemlerini yoktan bar etüçe hem de terbiye kılıçı Allah Rabbimizge hem de maktavlar sanalarımız bulsaydı. Amin. Şolay bizning salamlarımız hem de salavatlar bulsun. Seyikli Peygamberimizge Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemge. Hem de gaziz din kardeşlerimiz, hürmetli kızlar, jüri ağzaları, sizni en birinci barağızını da selamlayız. Bizning İslam dinimizning ko'rkam salamlari bilan assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Hamda alhamdulillah shunda bugungi matur bayramlar, konkurslar alhamdulillah endi bitib bara qutlug' ham muborak bo'lsin shunday bayramlar. Alloh subhanahu va taolo bizni turli millat deb yaratdi. Ey hurmatli din qardoshlarimiz, har kishi o'zining millatining tilin, xorug odatlarin bilirge tiyiş elbette. Shuning uchun mana shunday konkurslar, bugungi Samak Tatar qizi konkursları alar bikda kerak albatta inshaalloh. Hamda biz tirishaylik, shu aytib inshaalloh baribizda birga bo'laylik, bir-birimizga yordamli bo'laylik. Hurmatli jamoat, bugungi kunda shunday kunlarda pandemiya ko'ramiz, nechik bo'lsa-da Allohga shukr, mana shunday
матур бәйрәмнәр бүген бара. Аллаһ Тәгалә кабул әйләсен. Һәм дә безнең менә Шиһабуддин Марҗани безнең гыйльмебез анкы шундый сүзләре бар. Әйтә, иш нәрсә әйтә, алар диндә юк, әмма алар динне саклый. Беренчесе әйтте, бу әйтә тел, икенчесе әйтә, бу кием, һәм өченчесе хуруф гадәт, традиция әйтик. Шуның өчен менә алар, Аллаһка шөкер, менә без барыбыз да менә буны белик. Һәм дә безнең менә татар башкорт милләтләре, әлхәмдүлиллаһ, һәм дин, алар бергә, аларны аерып булмай. Әлбәттә, без беләбез, безнең тарихи буенча татарлар әйтсәк Булгар бар шәһәре, бит, анда безнең 1000 элек безнең әби бабаларыбыз динне кабул итте. Шуның өчен менә Аллаһка шөкер, менә шулай итеп менә бергә булыйк, һәм дә үзебезнең телебезне, хуруф гадәтләрне, һәм дә матур киемнәрне иншалла саклыйк. Алла бирсә, һәм дә менә шундый бәйрәмнәр күбрәк булсын киләчәктә. Һәм дә безнең әти пәйгамбәребез кем әйтә, кешегә рәхмәтен әйтергә белмәсә, ул әйтә, Аллаһ Тәгалә дә рәхмәтле булмас. Шуның өчен менә кем бүген шундый матур конкурсны уздыра, әлбәттә менә безнең Рустам Чәкчәк, бит, алып бара, һәм дә менә кем катнашты, безнең кунаклар Казандан да килделәр, Аллаһка шөкер. Кем шундый бүләкләрне алды, бит, безнең ведущий, алардан башка булмай, кем алып бара. Аллаһ Тәгалә кабул итсен, сезгә рәхмәтләр яусын. Барыгыз да телибез сәламәтлек, тазалык, озын гомер, бәрәкәт телибез, һәм дә киләчәктә дә бәйрәмнәрдә күрешергә насип әйләсен. Рәхмәт сезгә. Исәнмесез. Анвар хәзрәт бүтән сүзне әйтте инде. Мин русча әйтәм. Дорогие друзья, вот сегодня суббота. Я был в жюри, сидел, близко очень. Мне хочется каждую субботу быть на таких конкурсах, смотреть на наших прекрасных татарских девушек. От этого самому молодеть, нисколько не стареть. И жизнь покажется прекрасной. Я поздравляю сегодня всех девушек. Они у нас сегодня все в выигрышной ситуации находятся. Вот, поэтому, кто первый, кто второй, мы дальше определимся, скажем. Но сегодня они самые красивые татарочки, татар-кызлар Пермского края. Я вас поздравляю. Добрый вечер, друзья. Обращаюсь к участницам, к финалисткам. Понимаю, какой был титанический труд все эти дни и месяцы. К сожалению, не присутствовал на предыдущих полуфиналах и не видел достаточно многого. Но даже вот сегодня, за этот короткий период времени, удалось с вами познакомиться. Хочу сказать, что ваша жизнь после этого конкурса уже не будет прежней. Как минимум, вы получили глобальный опыт, который отразится на вашей жизни в будущем. Хочу вам пожелать успехов, чтобы вы не останавливались на достигнутом, шли дальше и шли уверенной походкой. А так все молодцы, красавицы. Hayırlı işler. Rahmet eylesin ki zor itip uyuşturucularga, şeklilerge, nindi zor iş alıp barganlıqlarını bugün gösterdiler. Kızlarımızga suqlandık, gururlandık. Alarga yıllar usta da özlerinin nefisligin, maturluğun, hatın kız süykümlülüğün yuğaltmışa yaşarga nasip olsun. İllerimiz iminlenip, şunday matur konkurslar tağın da ötüp dursun. Dostlar, siz hazır mı? Rüstem. İki söz edeceğiz, gideriz. Хайрлы кишлер Балгазада. Этот год был для всех нелегким. Татар Козы вместо спринта оказался марафоном на весь год. И хотелось в первую очередь от лица организаторов поблагодарить участниц, то что они
продержались, остались с нами до конца, вынесли это все. И сейчас стоят перед вами. Результаты вы видели и на видео, и сегодня. Хочется поблагодарить партнеров и спонсоров, кто поддерживал, и всю команду, и девочек, и Полину, Элю, Юлю, видеографов, фотографов, все, кто все этапы поддерживал нас. Все было, да? Рахмат, Рустам Фархатович. Әйдәгез безнең кунагыбызга, Ирактан килгән Казан кунагыбызга сүз. Все-таки хәзер сүз бирделәр инде. Мин тәмамлап әйтермен дип уйлаган идем. Кызлар, расслабьтесь. Барысы да инде артта. Хәзер инде тыныч кына сулагыз, дөрес әйтеп китте. Кулларын төшерсәләр дә ярый. Төшерсәләр инде кызларны үттегез бит. Без сезне сайладык бит инде күптән. Чыннан да менә шушы матур кызлар, ул Пермь өлкәсенең йөзләре. Һәм сез бик матур күрсәттегез бүген Пермь өлкәсен. Чыннан да күңелгә дә җылы. Мин хәзер күбрәк бераз зал белән дә аралашып аласым килә. Кулларыгызны күтәрегезче, кем татарча мине аңлый хәзер? 100%. Аллага шөкер. Мин алайса тәрҗемәләр әйтеп тормыйм. Чыннан да бу ел билгеле күп задачалы булды дип әйтик. Чөнки мин гадәттә Казанда үземнең команда белән эшләгәндә проблема сүзен сызып ташлыйбыз, яңа задачалар шишәбез дип сөйләшәм. Шуңа күрә задачалар күп булды, чыннан да мәсьәләләр шишәрсе бу ел. 2001 ел алдагы татар милләте өчен не менее легкий. Чөнки кем әле ишетмәгән, апрель аенда, ел түгел, ай дәвамында, 1 апрельдән башлап ахырына кадәр халык санын алу Россия күләм хисап булачак. Это перепись населения, всероссийская перепись населения. Шуңа күрә сезне дә актив гражданлык позицияле кеше дип уйлыйм. Чөнки сез монда туганнар, дуслар, әлеге бәйгегә, гомумән милләткә битараф булмаучылар буларак бу залда җыелгансыз дип уйлыйм. Без димәк фикердәшләр. Шуңа күрә шушы гражданлык җаваплылыкны алып, 2нче елга ул онлайн рәвештә дә язылып булачак дип безгә аңлата башладылар. Сезнең өегезгә дә киләчәкләр халык инде планшет белән. Зинһар яшьләр сезгә айнык булырга көлешеп утырасыз. Аңлыйсыз дип уйлыйм. Мин нәрсә турында сөйләгәнне. Апрель аенда шәхси, личный кабинет булдырып, перепись сайтында мин татар дип, туган телем татар, анда шундый бик четерекле сораулар бар. Нинди телдә сөйләшәсез? Әлбәттә без рус телендә сөйләшәбез. Сүз урамга чыгасың, телевизор кабызасың, мәктәпкә барасың, кибеткә керәсең, барысы да русча сөйләшә. Шуңа күрә инде көндәлек безнең рус теленә әйләнеп бетеп бара һичшиксез. Но әти-әнигез, туганнарыгыз, сезнең бит инде татар халкы. Шуңа күрә шундый четерекле сорауларга дөрес аңлап җавап бирүегезне чакыртыр идем. Бу шундый авыр өлеш булды. Әйе, кул чапсак та була, алда авыр иде. Бердәмлектә, бер фикердә булып кына, мин уйлыйм, 1000 еллык шау тарихыбызны безнең бугында нокта куелмасын иде. Без шулай ук аны үз балаларыбызга дәвам итеп, башка буыннарга тапшырырга тиеш. Мин дә инде яшьләр белән аралашканда, күп яшьләр белән аралашам, эшлим. Бабайларым инде күпме сугышлар, нәрсәләр генә үтмәгән, инде чукынуларны да үткән. Миңа килеп җиткәч, ничек инде мин буынымны үзем. Менә мин балаларыма аны күчереп куям, аннары аның җаваплылыгы. Ул теләсә нәрсә эшләсен. Уйлыйм, минем балаларым да бик аңлы булыр. Шуңа күрә милләттә ноктаны үземдә куясым килмәс иде. Монда җаваплылык алырга минем көчем юк. Кызлар, әфәрин. Татарча фикерләүче кызлардан монда шактый күрдек. Гадәттә бит инде без рус теленнән татарчага күчереп шулай сөйләшәбез яшьләр. Монда татар телендә
уйлап сөйләшүче кызлар да бар. Бу әлбәттә инде куанычлы. Татар теле чыннан да ул инде гаилә генә теле түгел, ул урам теле дә, кафе теле дә, дуслар белән аралашу теле дә, безнең туган тел. Шуны үзегез дә булачак аналар буларак шулай ук җаваплылыкны тоеп, алга таба да үрнәк булуыгызны сорар идем. Һәм сез бүген аңлыйсыздыр инде, җиңүче кыз Пермь өлкәсенең йөзе булып Татарстанга халыкара этабына китәчәк. Һәм кайсыдыр кыз арагызда Пермь өлкәсенең шәхесләре белән бик горурланам диде. Бу шулай ук яхшы сәясәт, чыннан да артистлар да, галимнәр дә, купецлар да, бик төрле кеше чыккан бит инде. Әле бер укыганда кайсыдыр Пермь өлкәсенең авылында бугай Оренбург купецлар безнең татарча ничек була? Сәүдәгәрләр. Татар сәүдәгәре Пермьнән хатын алган да, бу хатын буларак инде акча сорап үз авылында мәктәп үстергән. Монда Пермь өлкәсендә кайдадыр шундый авыл бар. Шуңа күрә без дә акыллы, зирәк, мудрый дип әйтәбез инде хатын буларак. Шулай алга таба да инде милләтне үстерүебездә зур өлешебезне кертәсебез бар. Озын сүзнең кыскасы, миңа кушканнар иде дипломнарның исемнәрен укырга. Мин инде үземә күбрәк алып ташладым бугай. Рәхмәт Юлия Саларына, достар, алкышлап алыйк әле. Карагыз әле, интриганы суздылар әйменә. Сузалар. Халык бит көтә. Кем икән ул безнең җиңүче кызларыбыз? Әйдәгез, Ленария ханым, сезгә сүз. Диплом Җитез кыз номинациясендә җиңү яулаган өчен һәм югары нәтиҗәләргә ирешкәне өчен Хатипҗанова Илсинәгә тапшырылды. Күчтә алкышлар, достар. Хатипҗанова Илсинә. Әкият кыз номинациясында җиңү яулаган Ханова Юлия. Әйдәгез, достар, алкышларга күмик безнең кызларыбызны. Ханова Юлия, әкият кыз. Һәр шибәр кызларыбызга чәчәкләр, әлбәттә. Ягымлы кыз дипломы Иткинова Илюзәгә тапшырылды. Иткинова Илюзя, ягымлы кыз номинациясы. Зирәк кыз дипломы белән Сафарыева Лияна бүләкләре. Сафарыева Лияна, зирәк кыз. Достар, қайда алқышларығыз, үйдегіз? Туқталмаймыз, алқышлар кел, яңғырап тұрсын.
Уңған қыз дипломы белән Әзмуханова Юлиана. Асмуханова Юлиана, уңған қыз. Нәфис қыз дипломы белән Тюпина Альмира белән. Нәфис қыз диплома, Тюпина Альмира Аслям қызы. Уйын районы Шайка ауылы. Хыял қыз номинациясына Заитова Ильмина лайықты болды. Заитова Ильмина Айдар қызы, Пермь шәһәре. Хыял қыз. Һәм инде тамашачы. Тамашачы мәхәббәтен яулаган кыз булып, безнең Ирсинә бүләкләнә. Приз зрительской симпатии получает Хатыбзянова Ирсина Айратовна. Артистский район, село Корёво. Ваши аплодисменты. Һәм шулай ук иң тырышкан кыз безнең Альмира. Иң тырыш кыз Альмира. Номинациялар. Альмира Тюпина. Хәзер синең номинация дип миңа подсказывает. Тагын ярты сәгать сөйли дип хәзер кытыгыз алынды индеме? Минем номинация инде Бөтен дөнья татар конгрессы кешесе, хезмәткәре, лоббисы, ничек әйтергә була инде, мин үзем 10 елга якын әлеге җәмәгать эшендә инде эшлим. Һәм башта да әйтеп киткән идем, татарча фикерләү дип тәрҗемә итү түгел, башта тизгенә. Ансы да яхшы, баш миясен эшләтә. Теге мышцаларны әгәр дә тулыландырыр өчен спортзалга йөрергә кирәк булса, баш миясе үссен өчен тиз уйлатырга кирәк бит инде, ике як полушарияда. Шуңа күрә кызлар, сез үзегезнең конкурентоспособностьлыгыгызны аңларга тиеш, чөнки сезнең баш миегез ике телдә дә рәхәтләнеп, ирекле рәвештә фикерләй ала. Бу әгәр дә инде инглиз теле булса, сез бер вакытта 3 телдә дә башыгызны эшләтә аласыз дигән сүз. Һәм инде мин үзем яктан бүләк белән, монда миндә шикелле бик шундый симпатичный татар милли яулыгы һәм планшет. Хәзер бит инде шулай ук әйттем, технологиялар белән бергә эшләргә, үсәргә кирәк. Татар клавиатурасы инде уже йөкләнгән. Теге сәлам сүзләрен, хәрефләрен татарча язып, әйләндермичә ничек кирәк шулай кулланып, алга таба да татар теленең кеме дип әйтәләр соң, амбассадоры булып, Юлисәне бүләклисем килә. Татар телендә Юлиса Ханова. Шулай ук форсаттан файдаланып, тагын минем бер пакет бар иде. Музыканы алып торсагыз да була дип уйлыйм.
Шыннан да иҗтимагый эш ул җаваплы. Җаваплы дигәндә аның өчен һәрберсе белән дә акча түләмиләр. Монда энтузиаст булмасаң, әгәр дә инде битараф булмасаң гына эшли аласың дип уйлыйм. Һәм ничә ел дәвамында үзем дә эшләп киләм. Һәм Рөстәм шулай ук безнең яшьләр командасында Татарстан белән бик тыгыз элемтәдә дуслык күперләрен һәрвакыт җылытып тора дип әйтик, араларны өзми. Һәм инде үземнең Бөтен дөнья татар яшьләре форумы исеменнән Рөстәмгә рәхмәтемне һәм командасы өчен бүләкләрне тапшырасым килә. Dostlar, keşli alkışlar. Şek yaşlar üzerine. Hem indi, Halil abi, eydəgiz sizə verəmiz mikrofonunu. Eydəgiz. Диплом икенче вице-татар кызы номинациясендә җиңү яулаган өчен һәм югары нәтиҗәләргә ирешкәне өчен икенче вице-татар кызы Иткинова Илүзәгә тапшырыла. Иткинова Илүзә Илфаровна, Барда районы, Озын Ялан авылы. Беренче вице-татар кызы Пермь өлкәсенең 2020 елында Ханова Юлия. Ханова Юлия Атлер кызы. Пермь районы, Башкултай авылы. Беренче вице-миз. Кытыклый беләсе килә. Кем Пермь өлкәсен татар кызы 2020 ел һәм кем инде татар йөзен Пермь өлкәсен халыкара татар бәйгесенә алып чыгачак. Диплом татар кызы номинациясендә җиңү яулаган өчен һәм югары нәтиҗәләргә ирешкәне өчен Хатипҗанова Илсина. Хатипҗанова Илсина Айрат кызы, Арда районы, Дарьев авылы. Җиңүче татар кызы 2020. Dostlar, идегез алкышларга күмик. Менә шушы безнең җиңүче кызларыбыз. Җиңүче барысы да җиңүчеләр инде алар, достар, шулай бит. Барысы да берсеннән берсе талантлы, берсеннән берсе шибәр. Алкышлар, сезнең көчле алкышлар, достар. Шулайды барлык кунакларга, жюри агзаларга, оештыручыларга шушы зур бәйрәмне, зур рәхмәтебезне белдерәбез һәм барлык менә монда җыелып килгән безнең халыктан алкышлар сезгә. Әйдәгез, достар, шәп итеп, көчле итеп алкышларга күмик. Татар кызы булып торсын, безнең белән шундый шибәр талантлар туып торсыннар, әйме достар, безнең булачак. Bizning aldagi kunlarimizdagi bo'lajak qizlarimiz. Rahmat sizga, barchangizga. Дорогие друзья, огромное спасибо
нашим участницам этого замечательного конкурса. Также благодарим организаторов, членов жюри и всех-всех-всех присутствующих гостей. Огромное спасибо! Аплодисменты всем! Hozir do'stlar, qutlay olasiz bizning qizlarimizni. Fotosessiya yasab olamiz mana sahnada. Aydangiz. Tabriklaymiz bizning konkursantlarni ham yig'uvchi qizlarimizni. Aydangiz.